тапшыруыбызга айрым бер зур концерт иртәсе булып, мөхтәрәм милләттәшебез, Урта Терешка авылында гомер кичерүче якташыбыз Шарипова Сажида Сафиулловна хөрмәтенә юллаган котлау хатлары дәвам итәр. Бүген ул үзенең кабатланмас гомер бәйрәмен, матур юбилеен, 60 яшь тулу көнен каршылый. Шул форсаттан аны бар якыннары да җыелып, җылы котлау сүзләренә урап алырга теләк белдерәләр. Беренчеләрдән булып, Ульяновск шәһәреннән кызы Римма һәм кияве Ринат яздылар. Әниебез 60 ел элек Урта Терешка авылында дөньяга аваз сала. 8 балалы гаиләдә 3нче кызлары булып туа ул. Урта Терешка авылы мәктәбен тәмамлап, юллама алып, авылда булган тегү филиалына эшкә керә. 1985 елда әтиебез Рафаэль Рызван улына кияүгә чыга һәм матур мәхәббәткә тулы гаиләдә 2 балалары, мин һәм энем Раил туа. Әнием филиалда 13 ел эшли, аннары оешма таркалгач авыл хастаханәсенә эшкә күчә. Шунда ул 20 ел үз гомерен хезмәттә үткәрә. Кызганычка каршы, әтиебез бу якты дөнья белән хушлашып өлгерде. Әлеге югалтуны әниебез бик авыр кичерде. Ләкин аның юанучы булып, Аллаһ Субханәһу ва Тәгаләнең тугры юлы торды. Ул мәчет мәдрәсәгә йөреп, гарәпчә укырга өйрәнде. Хәзер инде тыйганнан тыелып, кушканны үтәп, изге Коръәнне укып гомер итә ул. Сөекле әнкәебез, гомер барышында син байтак, йокысыз төннәр һәм безнең өчен кайгыга күмелгән көннәр үткәрдең. Уйлама, без белмибез, күрмибез, булмаса аңламыйбыз дип. Киресенчә, без барында аңлап яшибез. Һәм синең алдыңда 1000 бурычлы икәнлегебезне беләбез. Хәлләреңнән килсә, гафу ит, әгәр рәнҗетерлек сүзләр әйткән булсак. Бүген туган көнеңдә сиңа кояштай озын гомер телибез. Бәхетең гомерле, гомерләрең бәхетле булсын. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. 2 дөнья җәннәтендә урыны булыр аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә. Безгә бар сөю, назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең, ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез, куш итеп тутырып. Әни дисәм, күзгә яшьләр килә, туктатасы килә вакытны. Аптырама, әнием һаман япь-яшь, калса иде димен шул чакны. Әни дисәм, кешем, дәртем арта, шатлыгым да күбрәк тоела. Әни дисәм, балачагым кире кайткан кебек миңа тоела. 60 яшьлек юбилейга җиттең, кирде гомерләрнең күзләре. Тик барыбер, миңа карагандай шул ук япь-яшь әнкәй күзләре. Ашыкма әле картаярга зинһар, мәңге яшә безнең яннарда. Әнкәй дисәк, яңа мәгънә белән яши төсле безнең җаннарда. Кадерле Сажида Сафиулловна, кызыгыз Римма, киявегез Ринат бик үтенеп, әнием гөлләре дип исемләнгән җырны сезгә бүләк итәргә соралдылар. Кире какмыйча сорауларын үтибез, рәхәтләнеп тыңлагыз. Җирләрдә гомер кичерәбез, тынгы бирмәй сагыш йөрәккә. Сагынганда гына карарсыз дип, гөл җибәргән әнкәй бүләккә. Гөл җибәргән әнкәй буйыкмагыз. Йөрмәгез дип моңаеп, Шактыға келем гүл қаршына, әнкәй қарайсыман елмайып. Гүл җибәргән
җибәргән әнкәй буйык магыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гел каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп. Әнкәй гөлі һәр чак яшел килеш, күз карасы кебек саклыйбыз. Өебездә шушы гөлдән изге, кадерлерәк әйбер тапмыйбыз. Гөл җибәргән әнкәй буйык магыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гел каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп. Гөл җибәргән әнкәй буйык магыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гел каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп. Чәчәк ата язлар җиткән саен, күңелләргә тула наз-рәхмәт. Үзең кебек безгә бәхет биргән, гөлең өчен әнкәй мең рәхмәт. Гөл җибәргән әнкәй буйык магыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп. Гөл җибәргән әнкәй буйык магыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп. Гөл җибәргән әнкәй буйык магыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп. Әнкәй карый сыман елмаеп. Әнкәй карый сыман елмаеп. Саҗидә Сафиулла кызы Шарипова хөрмәтенә тапшыруда чираттагы котлау хаты яңгырый. Аны 60 яшьлек юбилее белән улы Ринат, килене Гөлнара, оныгы Алиночка, кыдагые Зифа Абдулкадыровна котлыйлар. Әниебез бер кайчан да безгә дөнья авырлыгына уфтанмады. Киресенчә, бар авырлыкларга каршы елмаеп, без булдырабыз дип, безне балаларын әткәй белән тәрбияләп үстерде. Үзегез аңлыйсыз, бер баланы да үстерергә никадәр авыр икәнен. Ә бу без икәү. Рәхмәт кадерлебез барысы эшендә. Син әни исемен төрле яктан олы итеп дәлилләдең. Бүген исә оныгыңны да нык сөеп, аңа ягымлы әбекәй булып торасың. Менә инде 60 яшьлек юбилеяң җитте. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа ихластан исәнлек, саулык, кыяш гомеренә тиң озын гомер телибез. Бәхетле бул әнкәй. Әнкәйләрнең кадерләрен белик, исән-имин булган чакларда. Рәхмәт сүзен ешрак әйтеп аңа язсын иде сөеп кычарга. Әнкәебез, синең юбилейга телик әле
олы бәхетләр. Исәнлегең һич тә какшамасын, алда китсен якты өметләр. Юбилеяң бүген газизыбыз, сиңа 60 диеп әйтәләр. Әллә инде әйтүчеләр моңа ышанырбыз диеп көтәләр. Әниебез һаман 20дә төсле булып безгә тоела. Тик гомернең урталары җитеп, әкрен генә чәчләр коела. Борчылма син, бер кайчан да ялгыз калдырмабыз сине тормышта. Балаларың рәхмәт белән бергә хөрмәт итә сине язмышта. Кадерле кодагыем, инде җитәрлек еллар без синең белән туганлашып, танышып, бик тату яшәп киләбез. Мин синең шул кадәр тын белмәгән, көчле энергетикалы рухыңа таң калам. Син бер нинди эштән курыкмыйча, һаман шул балаларыңа ярдәм итәр өчен бүген дә тырышасың. Бу синең гомер яратышан, эш сөешән икәнлегеңне дәлилли. Синең мәрхәмәтле карашың, ягымлы елмаюың бер кемне дә ваемсыз калдырмый. Минем баламны да үз кызың шикелле күреп, җылы кабул итүең өчен олы рәхмәт белдерәм. Әй кодагый, вакыт чаба санап узган елларны. Бүген менә игълан итте сиңа 60 тулганны. Яшисең син зарланмыйча дөнья авырлыгына. Замананың сылтамыйча бик нык начарлыгына. Ни барына шөкер кылып, алга таба да яшә. Булсын бала оныкларың һәр чак синең янәшә. Кадерле Саҗидә Сафиулловна, бар теләкләр дә тормышка ашсын. Ә инде тапшыруны Гөлназ Сираева башкаруындагы "Кайтабыз да китәбез" дигән җыр дәвам итә.
Самара шәһәреннән дә безгә бик җылы эчтәлекле хат килде. Саҗидә Сафиулловна Шарипованы матур юбилее белән бер туган сеңлесе Хашия Сафиулловна Шакирҗанова, тормыш иптәше Мөдәррис абый, уллары Рамил һәм Марат гаиләләре белән котлыйлар. Тормыш китабы барыбызныкы да төрле шул ул. Бер җирдә тусаң, икенче җирдә яшисең. Кайда гына илтми дә, кемнәр белән генә таныштырмый ул язмыш дигәннәре. Безнең якыныбыз бөтен гомерен халыкка багышлап, намуслы хезмәт итте. Ике гүзәл баласын күркәм шәхесләр итеп тәрбияләп үстерде. Алар үз чиратыннан аңа шатлык итеп, аны бүләк итеп өлгерделәр. Кадерле апам, менә синең матур юбилейлы туган көнең. Уянып, күзләреңне ачкач, бу дөньяга шөкер кылгансыңдыр. Чөнки зарланыр өчен мөмкинлегең һәм сәбәпләрең дә юк. Якыным минем, йөрәк түремдә сиңа карата булган җылылык бүгенге салкын җәй иртәсен сиздермичә җылыткандыр дип өметләнәм. Еракларда яшәсәң дә, без синең белән гел элемтәдә. Бүген дә менә бар эшләрне ташлап, яннарыңа очар идек. Кышып алып, юбилеең белән котлар идек. Теләкләре аның шул ук, саулык сиңа. Ике балаңның бәхетенә куанып, онугыңның назына күмелеп, туганнарың барлыгын онытмыйча, яшә дә, яшә әле. Гомерләр бер генә бирелә. Шуңа күрәдер, җир астыннан юллар булмас. Исән чакта күрешик дип җырларда җырлана. Яшьрак безгә күрешеп яшәргә насыйплар итсен. Апабызга 60 яшьне тутырдык сиздермичә. Аны яшәтер идек без бер җилдә тидермичә. Үскәндә дә саклап кына яшәттек бит без аны. Барыбызда бер үк әти-әнинең каны. Апам диеп дәшәргә бәхетемә кешем бар. Бер туганнары булмаган адәмнәргә дөнья тар. Кадерлем, котлыйбыз сине матур юбилей белән. Насыйп итсен яшәүләре алда бәхетләр белән. Хөрмәтле Саҗидә Сафиулловна, Самара якларыннан туган авылыгызга матур котлау сәламе белән бер рәттән җырда юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә.
tüyüm koyta giden. Sin var apan anda sin varsın. Sin var apan benim sin varsın. Opam opam en keykirik opam. Arada bir ev bulgansın. Tuğan yoktan жылы jiller ise. Şul jillerini tüyüm koyta giden. Sin var apan anda sin varsın. Sin var apan benim sin varsın. Sin var apan anda sin varsın. Sin var apan benim sin varsın. Bu turmuşta duslarsız yaşap bulmay degендей, киң көңіллі дуслары Сажида Софиулловна Шариповаға кытлау хатын Яңа Мастяк авылыннан Шафеевлар гаиләсе, Иркә Инсяновна, тормыш иптәше Рушан, әнисе Суфия апа, тормыш иптәше Инсян абый Хайровларда юллаган. Якыныбыз, бик кадерле дустыбыз. Юбилейлар алар 5 ел сайын кабатлана. Тик хатын-кыз өчен 60 яшьлеге уникаль дип саныйбыз без. Чөнки пенсияга инде чыгып, аңа күнеп, бу тормыштан хатын-кыз яңа тәм таба башлый синең яшьтә. Сажидәбез безнең улы хәрефтән хатын-кыз. Бу тормышта иң төп максатын үтәде. 2 баласы, улы һәм кызын үстереп, улы тормыш юлына бастырды. Хәзер инде оныгы Алинага ул сөекле әбикәй булып шатланып яшәп килә. Кадерле без, тормышың тулы мәгънәле. Без сиңа ихластан, язган һәр көннән тәм һәм ям табып яшәргә телибез. Иң мөһиме, әлбәттә, саулык кадеренеп яшә. Чөнки саулыктан да кадерлерәк зат юк бу дөньяда. 60-ка җиттең, Саҗидә. Уф диеп, уфтанма әле. Кайда калды яшьлегем дип борылып карама әле. Калган инде яшьлек заман. Тик күркәм бүгенгесе, гырләтеп, дәртле килеш тик яшисе дә яшисе. Ниләр телик юбилейга, бик күп алар теләкләр. Булсын бездән шигъри юллар, матур җырлар бүләкләр. Алга таба һаман бергә күмәк булып яшиек. 60 яшь безгә пустяк ул, яшен сыман яшниек. Хатның соңгы елларында кытлауларга кушабыз. Кайнар сәлам итеп сине матур җырга кушабыз. Хөрмәтле Сажида Софиулловна, Яңа Мастяк авылыннан дусларыгыз Шафеевлар һәм Хайровлар гаиләләре юллаган матур теләкләрне күркәм җырга терәбез. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилейгыз котлы булсын. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Алтында син безгә як
Шарипова Сажида Сафиулловнаны матур юбилейы белән котлап, иң изге теләкләрен якын дуслары, күршеләре, Мусиннар, Хамзиннар, Давыдовлар, Джумаевлар, Ягудиннар, Асадуллиннар һәм Ашировлар гаиләләре безнең тапшыру аркылы шулай ук котларга булдылар. Бик кадерле, киң күңелле булган күршебез Сажида апабызны без бик теләп матур юбилейы белән котлыйсыбыз килә. Сажида апа таң калырдай кеше. Оның шикелле дустыбыз да, күршебез дә барга без бик шат. Чөнки ул һәр чак ярдәмгә ашыгышан. Авыр чакта да, шатлыкларда да гел күрше хакын белеп, беренче хәл белергә килүче күршебез ул. Кадерлебез, котлы булсын матур юбилейең, күршеләр булып, әле озын-узак еллар матур гына аралашып яшик. Тормышың киң, ямьле булсын. Киләчәктә картлык көннәреңне иман, нык һәм камил булып, саулыгың тулы булып уздырырга язсын. Синдәй кешеләрне эзләсәң дә табып булмый торгандыр ул. Күрше хакы, Тәңре хакы диләр. Чакырдылар кунак итәргә. Килдек әле менә Сажиданы бәйрәм белән котлап үтәргә. 60 яшьлек юбилейең бүген. Сизелми дә еллар үткәннәр. Үз көчләре белән гомер итеп, шушы көнгә килеп җиткәннәр. Котлы булсын күрше, туган көнең. Авырмыйча сөенеп, мең яша. Борчуларда, шатлык куанычта балаларың булсын янәшә. Киртәләр дә сезне туктатмаган, сынмаган сыңусал җилләргә. Җитәкләшеп атлап, кершә әле син картлык дигән серле илләргә. Тагын бер кат юбилейең белән аралашып язсын яшәргә. Әле тагын бик озак еллар нихәл күрше диеп дәшәргә. Кадерле Сажида Сафиулловна, күрше-күлән, дусларыгызның теләкләренә без дә рәхәтләнеп кушылабыз. Юбилейегыз котлы булсын, бәйрәм иртәгезне алдагы җыр тагын да бизәсен иде. Күршеләр, бик якын кешеләр, дөньяны бергәләп көтәбез. Утыбыз сүнсә дә, кызыбыз бетсә дә, күршегә килеп без китәбез. Күршеләр, ярдәмче кешеләр, шәҗә атын безнең тормышлар. Яр вакыт үзеңнән яхшырак булсын ул күрешә.